Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал Хәйрлики ишә хәзер булачак темалар хакында кыскача. Татарстан комбайнчылары уракка төште. 34-нчы сезон шим. Кайсы район инде культурны игергә керешкән? Радик Имаев күреп кайтты. 12 меңнән артык җинаятны ачыклыйлар, тәртип сагында торалар. Нам не привыкать работать с нагрузками, но в этот раз они были практически запредельными. Татарстан полициясе ярты еллык эшчәнлеккә нәтиҗә ясый. Күрсәткечләр нинди? Гөлнас Сайфетдинова репортажында. Техника исә юлда резин көймәләр, җир булып машиналар аска китә. Вытаскивали машины, вот чем это закончилось. Вытаскивали вот в таких сапогах. Шалыда көчле яңгыр тагын нинди зыян салган? Шулпан Касымов ачыклады. Сабыр төбе сары алтын. Понравилось, что у него будет собственный балкон, но он выходит в числе к старшей. Казанда фатир өчен өлешләп түләүчеләр язмышы уңай якка үзгәрерме? Руслан Хusnudinov репортажы. Республикада уракка төштеләр. Иң беренче булып Азнакай районы игенчеләре басуга чыкты. Шипкән суктыралары бу көздән шәшип калдыра торган культура ул майга бай. Шималны ризык әзерләүдә дә катнаш азык өчен дә кулланалар. Үстергәндә гербицид та ашламада кирәк түгел. Комбайннар өчен хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Кыр буенча сузылган покосларда иртә өлгерә торган культура арыш түгел, шипкән ята. Бер атна эчендә игенчеләр аны 1200 гектарда чапканнар. Тиз кибә. 7 көн узмый дистә комбайн аны суктыруга да кереште. Без инде моны 2нче ел шәшәбез. Узган ел инде без моны 1000 гектарда шәшкән булсак, узган ел 2700 гектарда шәштек. Уңышы инде аның менә шүгүләрне дәгән бик юк бит инде үзе басып китә, как гербицид та кертмәйбез без моңа. Культура шундый теге җиңелчәрәк кичә тикшереп караган 17% влажность. Кичә инде иртәнге якта әзрәк яңгыр сибәләгән. Бүген инде менә үзегез күреп торасыз, комбайннар кирип китте. Уңыш гектардан 16-17 центнер чыга. Табышлы культура ихтыяҗ да бар диләр. Бәясе икмәккә караганда 3 тапкырга артык. Икътисади яктан да файдалы. Күләмен 2нче елга тагын да арттырачаклар. Запчастлар бирделәр. Варшаваны аштырдык. Булай тәртипле комбайн әйбәт. Быел инде 34-нчы сезон шим. Стаж күбәй. Азнакайда элеватор төзү мәсьәләсе кабат күтәреләчәк. Бу хакта районда булып киткән тармак министры җиткерде. 500 мең тоннага якын республиканың икмәк саклау предприятиеләрендә үткән елның запас ашлыгы бар. Дөрес ул көннән-көн кими бара. Аны яңа уш кергән вакытка инде озатып бетерергә тырышачакбыз. Бик аз күләмдә генә калдырырга инде аны. Безнең икмәкне кая урнаштыру проблемасы ул күбрәк үз территориясендә икмәк кабул итү предприятиеләре булмаган районнарга кагыла. Урып җыюда этәргеч тә көчле. Алдынгы комбайнчыга 1000 ярдәмчеләренә 500 сум өстәп түлиләр. Ел саен район буенча кыр эшләре чорында 1 миллион сумлык сертификатлар тапшырыла. Эшләр иртән чык киткәннән кичен чык төшкәнчегә кадәр барачак. Азнакай районыннан Радик Имаев, Рамил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан Эчке эшләр министрлыгы бүген коллегия утырышы үткәреп, беренче ярты еллык эшчәнлегенә нәтиҗә ясады. Бу елның 6 аенда республикада 20987 җинаять теркәлгән. Шуларның яртысыннан артыгы ачыкланган. Көндәлек эш белән бергә шушы вакытта 2 зур чара, ил президенты сайлаулары һәм футбол буенча дөнья чемпионаты туры килде. Полиция үз эшен ничек башкара, нинди җинаятләрнең изенә төшәләр? Бу хакта тулырак Гөлнас Сайфетдинова. Үз фатирының бер бүлмәсенә торырга шит кешеләрне кертә, әбине башына атып үтереп, фатирдан 50 мең сум акчаны урлыйлар. Бу хәл 2015 елны булган иде. Хукук саклау органнары җинаяткә Украина гражданинының катнашы булуын ачыклый. Нәкъ шул кеше 2017 елның декабрендә Казанда бер нумизматны үтерүдә дә катнашкан. По инициативе оперативников экспертиза күрсәткәнчә, 2 очракта да үзләре ясаган пулялар кулланылган. Икесе дә 1 металлдан, бөрек авырлыкта Россиядә җитештерелми торган дарыдан эшләнгән. Әлбәттә, законсыз банк эшчәнлеге белән шөгыльләнүдә шиклеләрне тоткарлыйлар. Алар теркәлү үтмичә банк операцияләрен уздыруга лицензиясе булмый торып эш итә. 7 миллион сумнан артык табыш алганнар. В ходе проведения обыска Эзләүләр барышында төркемнең клиентлар белән эш иткән документлары, төрле оешмаларга караган 8 мөхәре, клиентларга бирергә әзерләнгән 1 миллион ярым акча табыла. Җинаять эше ачылды. Алар 7 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителергә мөмкин. Россия һәм Идел буе федераль округындагы уртача күрсәткечләр белән чагыштырганда Татарстанда җинаятьчелек дәрәҗәсе түбән булып кала, ачыклау 60%-тан артык. Шәхескә карата кылынган җинаятлар үтерү, сәламәтлеккә махсус зыян салу һәм көчләү очракларында җинаятьчеләрне табу 100%-ка җитә.
Соңғы 2 айда Татарстан полициясы тәулік бойы эшли дияргә була. Чемпионатның ямен җибәрмәс өчен мундиальның 30 объекты җәмәгать урыннарында 10 000 хезмәткәр тәртип саклый. Проделанная МВД по Республике Татарстан работа получила высокую оценку Оргкомитета Россия-2018, руководства МВД России и Республики Татарстан. Ваша эффективная работа во многом является залогом стабильности нашего региона. Тикшерелгән объектлар 100 меңнәр белән исәпләнә. Казанга керү юлларында гына да 70 меңнән артык автомобильне туктатып карыйлар. Не привыкайте работать с нагрузками, но в этот раз они были практически запредельными. Без өстәмә авырлык белән эшләргә күнеккән инде. Быел бурычлар аеруча күп булды. Сайлау барышында тәртип бозуларга юл куймадык. Чемпионатта имин үтте. 10 000 хезмәткәр эшләде, аларның яртысы 12 төбәктән, республиканың 43 районыннан килде. Бу эштә ваклыклар юк, оештыруда бар нәрсә мөһим. Ирешелгәннәргә карап тынычланырга ярамый, әле ачыкланмаган җинаятләр кала. Наркотиклар, ришвәтчелек, икътисади җинаятьләр белән көрәштә актуаль. Милла Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Россиядә полиция оешканга 300 ел. Бу минутларда юбилей уңайыннан бәйрәм чаралары башкаладагы Корстон үзәгендә дәвам итә. Президент хукук органнарында эшләүчеләрне шәхсән үзе котлады. Поздравляю вас с 300-летним юбилеем образования полиции Российской Федерации. Рад быть вместе с вами и членами ваших семей на этом торжественном вечере. Главной гордостью органов внутренних дел были сотрудники, люди чести и долга. Ваша работа всегда была символом чести и мужества, высокой самоотдачи. Хочу поздравить всех, кто нашел свое призвание в почетной профессии защитника правопорядка, и поблагодарить за ваш благородный труд. Бигзор Рахмат. Адерлі достар, сізге исәнлек, гаилә рәхәте һәм эшегездә зур уңышлар телим. Рөстәм Миннеханов шулай ук ведомство ветераннарына һәм полициядә эшләүчеләрнең гаиләләренә рәхмәт сүзләрендә җиткерде. Президент җинаятьчеләрне ачыкларга ярдәм иткән иң яхшы хезмәткәрләргә медальләр дә тапшырды. Чаллыда 49 яшьлек Ират үлемен тикшерүне ведомствоның үзәк аппараты үз контролена алачак. Александр Бастрыкин шундый күрсәтмә биргән. Исегезгә төшерәбез, автоколада Ират ишек алдында ук җан бирә. Тикшерүчеләр сүз көрәштүрүдән башланган гауга кыйнашу белән тәмамлануын ачыклый. Фаразларга караганда, Ират йөрәк йөнәгеннән үлгән булырга мөмкин. Хәзер тикшерүчеләр барлык фактларын да өйрәнә. Бүген Казанда 6 ел элек фаҗигале төстә вафат булган танылган дин һәм җәмәгать эшлеклесе Вәлиулла хәзрәт Якуповны искә алдылар. Дин әһелләре аның каберенә зиярат кыла. Исегезгә төшерәбез, Вәлиулла Якупов 2012 елның 19 июлендә үз йорты каршында террорчылар тарафыннан атып үтерелде. Вәлиулла хәзрәт традицион исламны үстерүгә зур өлеш керткән мөгаллим буларак билгеле. Бүген шулай Казанның Апанай мәчетендә Вәлиулла Якупов музее ачылды. Чарада Татарстан мөфтие урынбасары Мансур хәзрәт Җәләлетдинов, Татарстан баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев та катнаша. Хәзер Вәлиулла Якуповның шәхси әйберләре бер урында сакланачак. Үзләренә эшләүчеләр өчен Татарстанда дәүләт программасы төзелергә мөмкин. Рөстәм Миннеханов бүген үзенә эшләүчеләр белән очрашуда шулай дип белдерде. Аралашу ачык форматта үтте. Берәүләрне процент күләме, икенчеләрне хисап бирү һәм штраф суммасы кызыксындырды. Исегезгә төшерәбез, 2019 елдан Россиянең 4 төбәге шул исәптән Татарстанда да үзләренә эшләүчеләр салым түли башлаячак. Өйдә эшләп ятучылар президентка нинди тәкъдимнәр җиткерде соң тулырак Айзар Шаймарданов. Это именно процент. Сколько будет уходить? Ольга Хисамованың иң курыкканы процент югары булыр дип шикләнә. Ул өендә тырнак ясап, буяу белән шөгыльләнә, ләкин Ольганы шундук тынычландырдылар. Процент зур булмаска охшый. Они говорили 6, я даже говорил, давайте начнем с 3. Значит, это, ну, какое, я думаю, от 3 до 6, вот такой распект. Вообще непонятно, какие-то проверки, и можно ли их избежать? Если вы сами это кому-то продали, наверное, это нормально. Если это вы торговую сеть выставили, это уже... Процентлар гына түгел, монда төрледән-төрле проблемалар килеп туа. Мәсәлән, балалар товарларын сату белән шөгыльләнүче Юлия Райнвейн штрафлар хакында сорады. Үзләренә эшләүчеләргә җәза суммасын эшмәкәр яки юридик зат кебек түләргә туры килмәсме? Физическое лицо, то размер штрафа от 1000 до 1500 рублей, а на юридическое лицо налагается штраф от 30 до 50 тысяч рублей. Ләкин бу сорау ачык калды. Рөстәм Миннеханов яңа үзгәрешләрдә үзенә эшләүчеләр белән эшмәкәр арасындагы аерма түгел язылырга тиеш ди. Должны быть четкие грани, кто самозанятый и кто
Но тут одним из мерил может быть наличие или отсутствие наемных работников и, возможно, размер оборота. Һәрбер тәкъдимне бөтен кеше күрерлек итеп зур кагазга язып бардылар. Гомумән әлеге очрашуның форматы да яңача. Үзенә эшләүчеләр белән үзара ачыктан-ачык сөйләшү. Бу Тимур Султанов исә ул процент түләргә әзер. Бер генә шарты бар. Отчетность булмасын инде, бюрократия булмасын инде. Отчетности не будет. Вообще не предусмотрено. Тагын бер сорау түләгән процентларны кире кайтарып булачакмы? Тик мондый мәсьәлә залда көлешүләр тудырды. Я не имею права, если я 6% плачу, я не имею права возвращать вот этот налог. Там же в этих 6% там они расписаны там по всем видам налогов. Ожидания ваши от этой реформы очень большие. Менә ул очрашуның төп нәтиҗәсе сөйләшү барышында барлык куркыныч тудыра торган очраклар һәм идеялар язылып барды. Барлыгын 3 биттә 11 тәкъдим. Һәм аларның берсе дә эзсез калмаячак. Хәтта Рөстәм Миннеханов ахырдан үз шәхси телефоны әлеге язмаларны төшереп алды. Рөстәм Миннеханов әлеге тәкъдимнәрне Мәскәүдә сөйләшүләр алып барганда исәптә тотачак. Мы проведем встречу с нашими московскими коллегами, узнаем их видение. Значит, я думаю, что еще раз мы после этого встретимся. Бу соңгы очрашу түгел, Рөстәм Миннеханов кабат үзләренә эшләүчеләр белән күрешеп сөйләшергә вакыт бирде. Алай гына түгел, президент аерым дәүләт программасын булдырырга кирәк ди. Шундый бурычны ул ахырдан икътисад министрына йөкләде. Айза Шаймарданов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Тагын бер елдан фатир өчен өлешләп түләү формасы үзгәрә. 2019 елның июленнән төзүчеләр торак сатып алучылардан акчаны объект кулланылышка тапшырылганнан соң гына алачак. Бүген Татарстан Иҗтимагый палатасының фатир өчен өлешләп түләүчеләр хукукларын яклау буенча эшче төркеме 3 богатыря торак комплексына килде. Ел ярым элек проблемалы исемлектә булган йортны ниһаять кулланылышка тапшырганнар. Төзүчеләр 1 елдан булачак үзгәрешләргә әзерме? Фикерләрне Руслан Хөснетдинов тыңлады. Мы сейчас находимся в малой комнате, в детской, квартира моей младшей дочери. Вот, соответственно, они уже здесь были, все сами распределили. Евгений Семенов фатир өчен өлешләп түләүчеләр рәтендә нибары 1 ел гына була. Бүген инде фатир ачкычы кулларында ул торак сатып алган 3 богатыря комплексы әле ел ярым элек кенә проблемалы йортлар исемлегендә торган. Әлбәттә, минем өчен иң беренче чиратта йортның кулланышка тапшырылуы мөһим иде. Фатир өчен өлешләп түләүчеләрнең еш алданганы борчы билгеле. Хәзер Казанда фатир алганда алданган 4000 кеше исәпләнә. 16 йорт Татарстан Иҗтимагый палатасы контролендә. Бу Свей һәм фонд компаниясе объектлары. Төзелешне ахыргача тәмамлау өчен инвесторлар эзлиләр. Бу атнада Россия хөкүмәте рәисе орынбасары Виталий Мутко фатир өчен өлешләп түләүчеләр проблемасын төбәкләр хәл итәргә тиеш дип белдерде. Әлеге сорауны 2023 елга кадәр шишәргә уйлыйлар. У нас как бы есть же механизм, да, когда застройщик... Безнең махсус механизм бар. Йорт төзүче проблемалы объектларны эшләп бетергәннән соң җир участогы ала. Бу схема буенча эшләүчеләр бар инде. Моның турында җирле администрация да яхшы белә. Алар кайда җир участоклары барлыгыннан да, төзүчеләрнең проблемаларыннан да хәбәрдар. Хәзер проблемалы объектлар белән компенсация фонды эшли. Тагын 1 елдан фатир өчен өлешләп түләү формасы да үзгәрәчәк. Төзүче объектны кулланылышка тапшырмыйча торак сатып алучыларның акчаларыннан куллана алмый, барлык акчалар банкта саклана. Денежные средства граждан. Акчалар банкта ябык счетларда булачак. Йортны төзүче оешма эксплуатациягә тапшырмыйча аны ала алмый. Но при этом повысится цена. Шул ук вакытта фатир өчен өлешләп түләүчеләр өчен сумма да артачак. Чөнки алар турыдан-туры әзер фатир сатып алучылар була бит. Бу исә яңадан халык ярык тагарак янында калмасын өчен эшләнелә ди белгечләр. Казанда фатир өчен өлешләп түләнә торган гаугалы йортларны 2021 елда кулланылышка тапшырып бетергә тиешләр. Руслан Хөснетдинов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Республикада 3нче көн яңгыр коя. Синоптиклар әле аны атна буе явачак ди. Явым-төшемнең иң күп өлеше Чаллыда. Шәһәр халкы кичә яуган яңгырдан соң интернетка нинди генә фото һәм видеолар урнаштырмаган. Юлларда йөзүче автомобильләр дә бара. Бер ишек алдында җирү булып машина аска китә. Кайберәүләр Чаллыда резин көймәләрдә йөри башлаган. Чаллыда күпер астыннан машиналар йөзеп чыга. Сүнәп туктап калмас өчен руль артында утыручылар нәрсә генә эшләми. Тәҗрибә һәм осталык шунда күренә. Ярты юлда калучылар да очрый. Узып баручылар бер-берсен ташламый, машиналарны тарттырышып баралар. Я в восторге. Мин үзем батып калмадым, тиз чыктым. Хәзер дустыма булышам. Башка шәһәрдән килдем. Чаллыда беренче тапкыр һәм менә шундый хәл. Закончилась эпопея вытаскивания машины. Машинаны менә шундый резин итекләр киеп тартып чыгардык. 21 гасыр диген инде син моны. Вот такие дороги у нас в Челнах. Әмлә бу видео язма интернетта иң күп каралганыдыр. Машина белән чыгалмагач, кешеләр тутырылган көймәләргә күчеп утыра. Әйтерсең лә автошәһәр бер мизгелгә Венециягә үрелде.
Кыргызда 11-нче комплекста автомобиль жер убылып яртылаш аска ук кеткән. Биредә казу эшләре алып барганнар, ләкин эшчеләр әле яңгыр башлану сәбәпле чокырны әйләндереп алырга өлгермәгән. Кисәтүче билгеләр дә булмый. Она вроде вначале так, а потом начала погружаться. Мин моны күрүгә хәзер кем дә булса төшеп бата инде дип уйладым. Өйгә генә кереп киттем, машина аска китә башлаган. Чокырны әйләндереп алсалар ярамый идеме? Ярый әле, янында балалар булмаган. Җирле халык фикеренчә, көчле яңгыр нәтиҗәсендә су басулар еш кабатлана. Автошәһәрдә юллар һәр вакыт яңартылып тора. Шуңа да су кыйлары мондый ташкынны сыйдырып бетерә алмый. Специалисты проверили ливнеприемные решетки. Белгечләр яңгыр коеларын тикшерде, рәшәткәләр чип-чиста, суда китә. Бар сәбәп яңгырның көчле булуында. Яңгыр без уйлаганнан да көчлерәк була. Насослар суны суыртып өлгерми. Шуңа проблемалар туды. Кичкә барда нормальләште. Кичә Чаллыда 1 сәгать эчендә 5 сәгатьлек норма яңгыр ява. Хәзер көчле явым төшем китергән зыяннан соң шәһәрне рәткә китерү коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре өстендә. Әле яңгырлар атна буе дәвам итәчәк дип хәбәр итә синоптиклар. Чаллы телевидениесе белән берлектә Шулпан Касыймова, Яңа гасыр каналы. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз салдагы минутларда. Татарстанның нефть-газ химия тармагы предприятиеләре үсеш күрсәтә. Но замедление темпа все-таки есть. Икенче ярты еллык нефть эшкәртү һәм химия тармагы өчен нинди булыр? Ләйсан Сабирова репортажында. Казан Кремле пенсия яшын арттыру мәсьәләсе буенча икенче укылышны көтә. Рөстәм Миннеханов Дәүләт Думасына шундый бәяләмә юллаган. Федераль закон нигезендә әлеге эштәлектәге документны барлык төбәк җитәкчеләре әзерләргә тиеш. Исегезгә төшерик, бүген Россия Дәүләт Думасы беренче укылышта пенсия яшын арттыру буенча закон проектын кабул итте. Президентның үзгәртеп коруларга караган фикерен Кремльнең рәсми вәкиле җиткерде. Пенсия системасына үзгәрешләр кертелергә тиеш дип саныйбыз. Анда ихтыяҗ бар. Без икенче укылышны көтәбез. Россия төбәкләре тарафыннан нинди тәкъдимнәр кертелүен ачыкларга кирәк. Нәтиҗәдә әлеге документ нинди булуын белер өчен. Татарстанның нефть, газ, химия предприятиеләре җитештерү күләмнәрен үстерә, әмма икенче ярты еллыкта үсеш темплары кимүен фаразлыйлар. Шуңа да сәнәгатьчеләргә, инновацияләргә үстенлек бирергә киңәш ителә. Андый проектларны бүген Татнефтехиминвест холдингның директорлар советы утырышында тәкъдим иттеләр. 3 секунд эчендә кагаз, агач яки хәтта пластик икенчел шималга әйләнә. Татарстан компаниясе калдыкларны тизләтелгән пиролиз технологиясе ярдәмендә эшкәртергә тәкъдим итә. Наше решение позволяет. Безнең технология калдыклардан синтетик нефть ясарга мөмкинлек бирә. Аны нефть эшкәртү компанияләре шимал буларак куллана ала. Бу нефть тармагының киләчәге. Президент кушуы буенча әлеге проект Татарстанның алдынгы компаниялары тарафыннан бәяләнәчәк. Позволит решать вопросы замены импортных решений. Нефть чыгару, химия предприятиеләрендә трубаларны инновацияле материал белән буяу турында сүз бара. Металл, полимер япмасы җайланмаларның эшләү вакытын арттыра, күгәректән саклый. Белгечләр мондый материал каучук җитештерү җайланмаларда уңышлы кулланыла ала ди. Тимер юлларда 20 елга кадәр күгәрек булмаячак икән. Республиканские программы надо закладывать. Значит, давайте, Ирик, посмотрите, где у нас на промышленных, на наших объектах, плюс поручение дорожникам. Далее, посмотрите использование на нефтяном сегменте, но и вот эти покрытия, которые Нижнекамск, я думаю, тоже. Значит, для Казани синтез. Алабуга махсус икътисади зонасы резиденты яңа җитештерү ачарга тәкъдим итә. 2019-20 елларда полимерлар чыгару өчен махсус катнашмалар ясый башларга мөмкин. Чимал җитештерү республикада урнашуы эшкәртүчеләрнең чыгымнарын кыскартачак. Шулай ук утырышта киберкуркынычсызлык һәм цифрлы игезәкләр системаларын Татарстанда эшләү турында сөйләштеләр. Татарстанның нефть-газ химия тармагы ярты елда җитештерү күләмнәрен 2%-ка арттырган. 610 миллиард сумлык продукция чыгарылган. Шин җитештерү исә Түбән Кама нефтехим Казан Оргсинтез предприятиеләрендә җитештерү күләмнәре узган елгы дәрәҗәдә кала. Бу ярты еллыктан ОПЕК килешүе нигезендә нефть чыгару арта. Әмма барда шулай җиңел генә барырга охшамаган. НДС артуы предприятиеләр эшчәнлегендә чагылырга мөмкин диләр. Шулай ук базарда Татарстан компанияларына яңа көндәшләр барлыкка килә. Рынок растет. Базар үсә, әйтик, Тобольскта 1,5 миллион тонна полиэтилен җитештерү планлаштырыла. Яңа продуктлар чыгару һәм товарларның сыйфатын үзгәртү юнәлешендә эшләргә кирәк. Бүген тәкъдим ителгән проектларның да киләчәге бар ди белгечләр. Ләйсан Сабирова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Татарстан районнарында кыш гриппын чикләү буенча чаралар күрелгән. Чүпрәле районының Шыланга авылында, Кайбыш районының Ульяновка, Тәтеш, Апас һәм Кама районнарындагы шәхси хуҗалыкларда 350дән артык кыш юк ителгән. Моның хакында бүген министрлар кабинетында узган брифинг вакытында Казан Кремленең рәсми вәкиле хәбәр итте. Исегезгә төшерик, лаборатория тикшерүләр вакытында Чувашия белән чиктәш районнардагы хуҗалыкларда вирус
табыла. Лилия Галимова сүзләренчә, Татарстан президенты әлеге мәсьәләне җитди контрольдә тота. Татарстан районнарында тикшерүләр бара. Чувашия республикасы белән чиктә 5 күзәтү төркеме дә эшли. Главы районов где-то все обнаружено. Кыш гриппы ачыкланган районнарда гадәттән тыш киңәшмә уздырылды. Вазгыятьтән чыгып, әлеге территорияләрдә карантин кертү турында карар чыгарылуы да бар. Кемдер әби бабай янына авылга китә, кемдер компьютер белән мавыгып утыра. 3 ай каникуллар вакытында сабыйларның ялын ничек оештырырга дип әти-әниләре җәй саен баш вата. Менә Казан Арсинтезда эшләүчеләрнең балалары турында предприятие үзе кайгырта. Бу хакта киләсе материалыбыз. Солнечный балалар ял базасында һәр иртә шулай күмәк зарядкадан башлана. Мавыктыргыч уеннар, медиа үзәктә шөгыльләнү, кул эшләренә өйрәтү дисеңме, көн бушка үтми. Кичен фильмнар карыйлар, концертларның да төп йолдызлары балалар үзләре. Кайбер гаиләләр өчен Солнечныйга килү җәйге традициягә әйләнгән. Ел буе көтеп алам монда килгәнемне. Мин киләм үземнең нәнәм белән. Безгә монда бик ошый. Монда дуслар күп, без уйныйбыз алар белән. Мероприятий бик күп бар. Монда һәркем килә ала, Казан Оргсинтез хезмәткәрләре өчен юллама ташламалы. Шуңа да баласының ялын файдалы һәм күңелле үтүен теләгән әти-әниләр Солнечный базасын сайлый. Начиная с 2017 года... 2010 елдан башлап лагерьне төзекләндерәбез. Торак корпуслар ремонтланды, балалар өчен уңайлы яңа җиһазлар алынды. Тренажерлар белән зур спорт стадионы төзелде. Әти-әниләрнең үзләрен дә онытмыйлар, алар өчен шәһәр читендә Шыланга һәм обсерватория ял базалары. Еракка китмичә генә башкала агызыгысыннан ял итәләр. Табигате матур, һава чиста, балалар белән ял итәбез, бик ошый, су куенабыз, бик рәхәт монда. Безнең база отдыхы обсерватория үзебездә 58 кеше кабул итә ала. Зур компаниялар эчендә, кечкенә компаниялар эчендә урыннар бар. 4 урынлы иләр бар һәм шулай ук 12 урынлы йорт бар. Казан Оргсинтез хезмәткәрләре өчен йорт алу тәүлегенә 800 сум, ә башкаларга 960 сум. Җәйге ялны күңелле һәм истә калырлык итеп уздыру өчен әллә кая барырга кирәкми. 6 популяр җырдан бары тик 20-се генә җырланачак. 1 августтан 19-на кадәр Башкалада Салават концертлары уза. Бу 30-нчы юбилей сезоны. Аның программасын бүген Салават Фатхетдинов журналистларга тәкъдим итте. Халык яраткан җырлар белән бер рәттән өр яңаларын да башкарга шандыра җырчы. Традиция буенча концертлар Камал театры сәхнәсендә гөрләячәк. Быелгы сезонның исеме Күңел көзгесе дип атала. Сценарийның асылында гамсезлек, битарафлык темалары юмор белән бергә үрелеп барачак. Аларның сондыкларында йөзләгән яулык саклана. Сүз Төмән өлкәсе Муллашы авылында яшәүче хатын-кызлар турында. Ханымнар әлегә яулыкларны буыннардан буыннарга мирас итеп тапшыра. Себер татарлары турында алдагы материалыбыз. Менә бу күлмәк Вагапова Варахичам Алапаның күлмәге. Бирдә 300 экспонат. Һәр берсе артында аерым бер тарих һәм язмыш. Әлеге челтәрле шәл яулык бөек җиңү бәйрәме белән чордаш. Нурзия Абдулланың әтисе аны Берлиннан әнисенә алып кайткан. Туй яулыгы итеп, бу яулыкны әбием бүләк иткән әниемә. Бүләккә караш бик сакчыл, аны хәзер буыннан буынга тапшыралар. Нурзия ханым әлеге шәлне 25 ел дәвамында үзе дә яратып бәйләгән. Әбисенең сандыгын Рауля Нәҗметдинова да кадерләп саклый. Ул аңа мирас булып күчә. Сандыкта йөзләп яулык төрелеп куелган. Менә сүрнәкнең 100 яулыгы бар, аның 100тән ашу. Менә яулыклар. Булар менә спешайрак яулыклар икән. Монда гайбатлы кадерле яулыклар, касыргы саманның внуклар, внучкалар бүләктән киләтләр. Әби сандыгы янында киленнеке дә урын алган. Кәбирә Камалованы кияүгә чыкканда төп йортка алып килгән. Хәзер коллекциясендә 50ләп яулык. Һәр берсенә карап ул хатирәләрне яңарта. Иң яраткан яулыгың шуны бәйләп бирдегән идең, каян Кәбирәм? Бәйләгән, шантайын тагасырын тәйтен бәйләгән. Хәзинә фольклор ансамбленә йөрүчеләр дә тормышларын әлеге күркәм баш киеменнән башка күз алдына да китерә алмый. Сәхнәдә дә, көнкүрештә дә алар гел яулыктан. Аңа багышлап махсус номер да әзерләгәннәр. Гөлназ Гынятова, София Хайруллина, Тимур Ахметов, Яңа Гасыр каналы. Программабызны гадәттәгечә иң кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафин дәвам итә. Илдар, хәерле кич, рәхмәт сезгә. Хәерле кич, Фәнис. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Мәскәүдә Станислав Черчесов кубогына футбол буенча мавыгучылар арасында ярыш үтәчәк. Казанда бүген җиңел атлетика буенча ил күләмендәге ярышлар башланды. Шулай ук медаль яулаучы спортчыларыбыз да бар. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз.
Хватит мечтать. В автоцентре Марка пора покупать. Только до конца июля японский Datsun Ondo всего за 359 тысяч рублей. 4 пятерки, 3 семерки. У нас в рассрочку можно взять все. Возьмем? Рассрочка на все. Уносите, что хотите. Не требующий разморозки холодильник Индезит за 959 рублей в месяц и платеж в подарок. Ждем вас в Эльдорадо. Ждешь скидок? Спеши в автоцентр Марка Ниссан на Чуйкова. Там Ниссан Альмера от 545 тысяч рублей. Звони 4 пятерки, 3 единицы. Время жарких предложений в Азинавто. Только в июле автомобили «Лада» с выгодой до 155 тысяч рублей. Успейте совершить выгодную покупку на особых условиях. Азинавто, Минская 1, телефон 512 12 12. Заведи «Ладу» летом и выгоду получи при этом. Гранту, Весту и X-Ray. Забирай у нас скорей. Выгода до 115 тысяч рублей и выгодный кредит. Автоцентр «Парус». Подробности 5 541 541. Болгар радиосы тәкъдим итә. 30 август Пирамида концертлар залында Болгар радиосының бәйрәм концерты. Катнашалар Айдар Галимов, Гүзәл Уразова, Данир Сабиров, Илсия Бадретдинова, Венера Ганиева, Филис Кахиров, Ришат Тухватуллин һәм татар эстрадасының популяр йолдызлары. Башлана 18 сәгатьтә бәйрәм концертына рәхим итегез. Бүгін Қазанда жеңіл атлетика бойынша Россия чемпионаты башланды. 1000-ге якын катнашчы арасында Татарстандан 29 атлет яклыячак. Келген дәрәҗәле кунаклар әлеге ярышның оештыру дәрәҗәсе югары булуын һәм Казанның кунакчылыгын билгеләп үтте. Бу Россия күләмендәге 99-нчы чемпионат. Ярыш 22 июльгә кадәр Үзәк стадионда үтә. Тамашачыларга керү ирекле. 2008 һәм 2014 елларда Казанда жеңіл атлетика бойынша Россия чемпионаты узган иде. Татарстанның өстәл теннисчылары Португалиядан алтын медальләр белән кайта. Өстәл теннисы сәламәтлекне ныгыта торган хәрәкәтчән ярыш булудан тыш күп кенә медальләр китерүче спорт төренә дә әверелде. Татарстан егет-кызлары даими рәвештә җиңүләре белән шатландырып тора. Бу көннәрдә Португалиядә югары уку йортлары арасында Европа күләмендәге уеннар үтте. Казанның инновация университеты студентлары Анна Блашко, Екатерина Гусева, Диана Иванова командалы төрдә чемпион булып танылдылар. Моннан тыш шәхси ярышта Анна Блашко алтын медаль иясе, парлы төрдә Анна Блашко белән Екатерина Гусева пьедесталның икенче баскычына күтәрелделәр. Спортчы кызларны бу уңышлары белән тәбрик итәбез. Җәйге каникул алар өчен вакытны заяга үткәрә һәм урамда уйнап йөри торган шарт түгел. Казанда шашка белән мавыгышлар арасында Идел буй төбәкләре арасындагы чемпионат башланды. Зилә бу ярышта иң яшь катнашучыларның берсе, үзе кичкенә булса да, максаты югары аның. Биектау районы кызы усталыкны арттырырга һәм медаль яуларга дип килгән. Мин 5 яшьтән уйный башладым. Бакчада йөргәндә. Бакчага йөреп битәр. Бакчада укый йөргәндә. Ата-аналар бик ярата, балаларын алып киләләр. Артканнан артагына бара. Шуңа күрә киләчәк бар дип уйлыйбыз. Монда күп кенә катнашучылар әле чагыштырмача яшь булуга да карамастан шашка белән күптән мавыгалар. Әлеге төрдәге ярышлар әзерлек дәрәҗәсен ачыклау өчен бик кулай. Медаль исәпләре буенча әйтсәк, әлегә Удмуртия Республикасы 1нче урында бара, Башкортстан шашкачылары 2нче баскычта, Татарстан спортчылары да 1нче өчлектә. Ярышлардан тыш монда атаклы шашка осталары мастер-класслар да үткәрә. Идел буй төбәкләреннән килгән яшьләр медальләр белән бергә тәҗрибә дә туплап килә дигән сүз. Инде иң югары нәтиҗә күрсәтүчеләр Россия чемпионатына юлламада алачак. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Спорт белән шөгыльләнегез, сәламәт тәндә, сәламәт акыл, исән имин булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирдә һава торышы. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күп әтелисезме? Данил Майстер моны чаңга ашырыр. Июль айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыз. Данил Майстер, Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көн якын чыгышта. Бөгелмә Баулазна кайда яңгырлы. Температура 25 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Актаныш Лабугада яңгыр яучак 25 градус. Төньякта Минзәле, Әгерҗе Менделеевскида урыны белән генә яңгыр көтелә 25 градуска кадәр җылы булачак. Төньяк көнбатышта Орча, Кукмара, Балтачта яңгыр булу ихтимал. Температура 24 градус. Көньяк көнбатышта Болгар, Бош, Үпрәледә яңгыр яуып итәчәк 26 градуска кадәр җылы көтелә.
Үзәктә чистай нурлы Аксубайда синоптиклар яңгыр вәгъдә итә. Температура 25 градус жылы. Алда көннәрдә температуралар бераз гына күтәрелә. Шулай ук яңгырлы булачак. Башкалабыз Казанда да яңгыр яучак. Температура 24 градустан 26 градуска кадәр чыга. Көн чыгыштан талгын җил. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 751 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 77%. Бераз магнит дулкыны көтелә. Сәламәтлегегезгә игътибарлы булыгыз. Әлегә менә шулар сезне һава торышы белән Альбина Шхапова таныштырды. Көннәр яңгырлы дип моңсуланып утырмагыз. Күңелегездәге кояш сүрелмәсен. Сау булыгыз.